Dostlar selam. Biz bugün Leysan Gazizovanың күн эшләнмәләре ясау мастерскойына кунакка килдек. 2 еллык Лейсан менә шушындый матур сумкалар ясый башлый. Хәзер инде аяк киемнәргә дә күчтем ди ул. Менә шушындый матур татар бизәкләре төшкән сумкаларны ничек ясыйлар микән? Хәзер сез дә безнең белән бергәләп белеп китәрсез. Dostlar, bizning Leysan Qilsharipniki икән, әле менә яңа гына сөйләшеп алдык аның белән. Безнең Әлмәп кызы. Лейсан, сезнең сумкаларны бик күп ярминкәләрдә күргәнем булды. Бик матурлар, шуннан да бөтенесен дә күрсәтеп сөйләп китәрбез. Менә бу эшкә сез ничек килеп кирдегез? Күн белән хатын-кыз эшли алмый кебек, авыр материал бит инде. Ул бит инде ситса тегү генә түгел, шулай бит, кул кеше дә кирәктер. Сөйләп китегез әле, ничек килеп кирдегез соң шушы эшкә, бизнеска дип әйтик. Күп кеше әйтә инде аны, бу хатын-кыз эше түгел кебек. Шуннан да теккәндә, әнә белән теккәндә бармаклар гел сизми башлый инде. Ничек килеп кирдем дип бик күп кеше сорый, мин аны үзем дә сизмичә килеп кирдем дип әйтсәм дә була. Чөнки бала 1нче класска укырга кергәндә, бәләкәй мин эштән киттем, төрле эшләр белән шөгыльләнеп карадым, Люневельский вышивкалар белән дә төрле эшләр белән шөгыльләнеп карадым. Менә күн эше буенча именно социаль челтәрләрдә мин күрдем орнаментлы сумкалар, именно татар орнаментлы. Үзем эшләп кенә килеп чыкмады. Аннары Казанда укып кайттым. Үзем белән станоклар алып кайттым. Шуннан күн алып кайттым. КРС дип атала инде, крупнорогатый скот. Менә шушы. Әйе, ул сыер, буйвол диләр, буйвол белән эшен, буйвол калынрак ул. Сыер Телячья кожа дип атала инде ул русча. Әйе, без аны күргәнебез, ишеткәнебез бар. Сез күбрәк шуның белән эшлисез димме? Күбрәк шуның белән, бысы кәҗә тиресе, менә бу сумка бежевый төстәге как раз ул кәҗә күненнән ясалган. Башта бизәк төшерелә күнгә. Аннан соң гына сумка тегелә. Дөрес әйтәмме мин? Дөрес әйтәсез. Башта менә шушы бизәкне ясыйлар. Бизәк монда менә игътибар итсәгез, ул 2 төрле күннән ясалган. Аны монда күп төрле төстәге дизайнына карап, күп төрле төстәге күнне кушып була. Менә бу бер төрле күн, бусы икенче. Сумканы, менә шушындый сумканы ясар өчен күпме вакытыгыз китә? Әгәр дә кул белән эшләнгән булса, ул где-то 1 атна 10 көнләпкә сузыла. Бер сумкага 1 атна вакыт. Бер сумка кул белән эшләнгән сумкалар шулай. Станокта булса, тегү машинкасында булса, авырлыгына карап 2-3 көн. Монда күн сумкаларны үз колым белән ясарга дип килгәнем. Лейсан 1 атна минем белән яшәргә ризамы син диде. Шуңа күрә мин әйтәм 1 сәгатьтән кайтып китәм. Ул инде безгә бүген сумка бергә ясамаячакбыз, белезик ясап күрсәтәм диде. Ручная мозаиканың кожаның мозаиканың технологиясын күрсәтеп китер өчен хәзер мин менә шушындый бәләкәй генә үземә белезик ясап караячакмын. Башта орнаментны ясыйбыз ручка белән, специальный пастасы бар аның. Аны кисәбез. Һәм дә кискәчтен икенче ягында менә шундый ручка белән рәтле сызып куябыз. Безнең теккәндә шов тигез булсын өчен. Һәм дә күчеп китмәсен өчен скотчлар белән ябыштырып куябыз. Станок үзенең Без җәмәгать уникаль кожная мозаика технологиясының хәзер серләрен беләбез. Тигер өчен безгә кирәк без үзенең махсус шундый безе буланың, монда энәлебез, монда без камыт энәсе калды. Җипне без
балавыз белән үткәрәбез. Ни өчен ул? Чөнки ул ныграк та була. Һәм балавыз суны да үткәрмәй. Без берничә кат алабыз да, менә монда 12 җепне шулай урап 12 кат ясыйбыз. 12 кат ясап, 12-14 кат ясыйларны беләм. Мулина ясыйбыз. Мулинаны урыйбыз орчыкка. Орчыктан аннары җепне ныгытып урап, уже эшкә тотынабыз. Буларстан Хәзер аңламыйча инде менә шушы бизәкне тегәчәкбез. әйе. Башладык. Күнне аскы ягы белән каратып өскә кире ягы белән бахтарма дип атала менә бу. Бахтарма ягы белән каратып куябыз. 2 кайыш белән эләктерәбез. Монда педаль белән фиксировать итәбез. Хәзер орнамент булсын өчен, безнең кожаный мозаика булсын өчен, беренче менә бу безне туры итеп кожадан кырыеннан 1 мм ярым ераклыкта менә шулай итеп кертәбез. Именно туры кертергә кирәк. Һәм чыгарабыз. Аннары бу мулина җебен урыйбыз, 3 тапкыр урарга кирәк. Һәм дә каршы якка шулай ук 1,5 мм ераклыкта итеп чыгарабыз. Безне әз генә арткарак тартабыз һәм дә хасыл булган элмәккә бу җибне кертәбез. Шулай итеп безнең бер адым ясадык. Бер җый ясадык. Менә шулай җәмәгать, бер нәрсә аңламадым. Түбәтәйдә ясап караганым булды, шәкшәктә пешергәнем булды, балыкта тотканым булды. Нәрсә генә эшләгәнем булмады, әмма әлегә иң авыр хезмәтләрнең берсе менә җәмәгать күн белән, без белән шушындый җипләр илендә араларында менә маташу иң авыры минем өчен. Кожаный мозаика татар бизәге төшердек. Кожаный мозаика дип атала бу. 2 кул эшләгәне күренеп тора инде. Менә бу өлешен мин эшләдем. Менә монысын Ләйсән эшләде. Карагыз әле. Хәзер показ мод Филүзә Хәмидуллинадан. Мындай сумочкалар һәрбер хатын-кызның коллекциясендә, гардеробында булырга тиеш. Менә шушындый матурлык бәләкәй генә мастерскойда туа. Мин бүген үз күзләрем белән шушындый матур мозаикаларны, татар бизәкләрен ничек төшергәннәрен күреп кайттым. Ләйсәнгә безгә мастер-класс күрсәткән өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәбез. Бу эшегез тагын да чәчәк атсын. Бөтен Татарстан гына түгел, бөтен илдә менә шушындый матур татар бизәкләре төшкән, шушындый киемнәр, калфаклар, башка ояк киемнәр тигеп, шушындый матурлык тудырып, безнең хатын-кызларыбызны, татар хатын-кызларыбызны сөендереп яшәргә ясындайсан. Эшегездә уңышлар телибез. Рәхмәт бик зур сезгә. Без әле Ләйсәнгә ояк киемнәрдә тегергә өйрәнәм диде. Читекләр, матур сапашкилар һәм бик күп башка төрле әйберләр ясарга өйрәнгәчтен, кабат әйләнеп кайтырбыз әле. Насыйп булсын. Мин Көтәм сезне. Филүзә Хәмидуллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саулашам. Сау булыгыз.